Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dulkanları televiziyasında Jırım Bulagım muzikal tapşırıvan başlayız. Sabah Aşsu Cemiyeti Jetekçisi İslamova Elfize Mustafa kızın 60 yaşlık юбилейi bilen kutlayız. Apaz rayonunda tuğup üsken Elfize Mustafa kızı Kazan Kooperativ Texnikumын tamamlagaç, maksus yollama bilen bizning rayonga işke kelen. Hem Cemaat Tuklanu uyuşmasında buhalter yardımcısı bulup hizmet yolun başlay. Bik şiber, sikimli, akıllı Elfizeni Sabah halkı özüde. Yigitler de küs oңыннан ışkındırmıylar. Ağılыбыз Sultanı İldar kızını tüp yurtqa keleş itip alıp kayta. Bik matur gaile qırıp, bik köplerge örnek bulup yaşaylar İslamovlar. Gailede birsinden birisi akıllı, şiber, iki kız üse. Turmuş şulay davam ete. Elfize Mustafa kızı öz işinin şın ustasına evrile. İşli yugarıga köterile. Ona jetekçi vazifasını yükliler. Aşsu Cemiyeti Respublika hem Россия күләмендә бәйрәмләрдә күргәзмәләр оештырып, шит илләрдә үткәрелгән чараларда катнашып, табыш белән эшләп, 180 кешелек коллективны бергә туплап, максатчан эш алып бара. Монда әлбәттә җитәкченең зур тырышлыгы, белемле һәм тынгысыз булуы зур роль уйнай. Мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, Татарстан Республикасының ат казанган хезмәткәре исеме. Булар барысы да шушы тармакта 41 ел эшләгән фидакар хезмәт уңышлары. Хөрмәтле Элфизе Мустафа кызы, сезне юбилейгыз белән котлап, сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, бәхетнең шиксезен теләп калабыз. Сезне эшегезне җиренә җиткереп, зур җаваплылык тоеп башкарганга күрә бик тә хөрмәт итәбез. Җаваплы хезмәтегездә зур уңышлар юлдаш булсын. Алыгыз сез бездән котлау сүзен. Шушы булсын, улы бүләкләр, тыныч тормыш белән шат яшәгез. Озын гомер безнең теләкләр. Иртән сызылып аткан алсу таңнар улы бәхет алып килсеннәр. Туар көннәрегез шатлык белән, килер көннәрегез тынычлыкта, бер кайгысыз, имин итсеннәр. Туган көнегез, бәйрәмегез белән шын күңелдән сезне котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанышлар, күңел тынычлыгы телибез. Зур төгәллек таләп итүче эшегезне вакыт белән исәпләшмичә, күңел биреп башкаруыгыз өчен коллективта, халык та хөрмәт итә сезне. Үзегез белән эшләгән хезмәткәрләргә дә һәрвакыт игътибарлы һәм мәрхәмәтле булдыгыз. Эшчән, тырыш, гадел, кешелекле, кешеләрне чын мәгънәсендә аңлый һәм хөрмәт итә белүче шәфкатьле, киң күңелле, ярдәмчел, изге җанлы кеше итеп таныттыгыз. Яратып эшләгән хезмәтегездә һәр чак уңышлар юлдаш булсын. Алга таба да бергә матур итеп эшләргә язсын. Хөрмәтле Элфизе Мустафа кызы, алдагы гомер елларыгыз бары тик шатлыклар гына алып килсен. Тормышның һәр мизгелен күркәм гамәлләр белән бизәп яшәгез. Иң мөһиме сәламәтлек, алдагы көнгә ышаныч, күңел канатларына ныклык өстәүче тыныч тормыш насыйп булсын сезгә. Һәрвакыт кызларыгызның игелеген күреп, оныклар сөеп, бәхетле гомер кичерергә язсын. Тормыш каршылыкларына бирешмичә, сынауларны җиңел үтеп, ныклы адымнар белән киләчәккә атлагыз. Һәр чак шулай кыю, сау сәламәт, яшь күңелле, көләч йөзле булып калыгыз. Котлауларга сезнең хакыгыз бар. Хезмәттә сез гомер буена игътибарлы, гади кеше булып каласыз сез һәркем уенда. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә, сәламәтлек, бәхет, куанышлар юлдаш булсын сезгә гомергә. Зур хөрмәт белән Саба Аşsu Җәмгыяте коллективы диелгән. Саба Дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме сезне ихлас йөрәктән туган көнегез, бәйрәмегез белән тәбрик итә. Саулык, сәламәтлек, озын гомер, уңышлар телибез. Söndermeyik yürek kuzuları.
Саба Дулкыннары телевидениесында җырым бүләгем тапшыруы алга таба дәвам итә. Исәнмесез, хөрмәтле телерадиокомпания хезмәткәрләре. Сезгә бу хатны Тимершык авылыннан язалар. 17 октябрь көнне кадерләниебез Юмагулова Газимә Мингыйльман кызының гомер бәйрәме 90 яшьлек юбилее иде. Бу барыбыз өчен дә улы зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә улы җанлы зат юктыр. Әниебез Юмагулова Газимә Мингыйльман кызы 1928 елның 17 октябрендә Саба районы Бөкмеш, хәзерге Кызылмиша авылында дөньяга килә. Тимершык 8 еллык мәктәбендә 7 класс белем ала. Сугыш башлану сәбәпле укуын тәмамлый алмый. Әниебезнең балачак һәм яшьлек еллары авыр заманга туры килә. Аңа 13 яшь булган вакытта Бөек Ватан сугышы башлана. Авылдагы барлык ир-атлар фронтка киткәч, иң авыр эшләр шушы балалар өстенә кала. Кул белән урак уралар, сугалар, көлтә бәйлиләр, трактор йөртәләр, ат, үгез җигәләр, урман кисәләр. Олы бала булганлыктан, артыннан үскән тагыны 4 бала аның тәрбиясендә була. Ул шулай ук колхозда төрле эшләр башкара, атлар карый, сыерлар сава. Язмыш аны Тимершык авылы егете әтиебез Миннәхмәт белән очраштыра. 1953 елның гыйнвар аенда алар тормыш корып җибәрәләр. 3 малай, 3 кыз тәрбияләп үстерәләр. Әтиебезнең вафатына инде 10 ел. Әниебез ана даны медаленә, тырышып эшләгән хезмәтләре өчен хезмәт ветераны, бөек җиңүнең юбилей медальләренә ия. Әниебез хәзерге вакытта төп нигездә улы Марсель һәм килене Минзәлия тәрбиясендә гомер кичерә. Ул бүгенге көннең һәр сәгатенә, һәр минутына шөкранә кылып, 5 вакыт намазын укып яши. Картлык көнендә аңа булышып торучы уллары, кызлары, 14 оныгы, 16 оныкчыгы булуы белән бик горурлана ул. Әниебез дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әниебез. Без сине барлык балаларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәм көнең белән котлыйбыз. Аллаһның 1000 рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә. Без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Озак яшә. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр. Игелекле эшләр генә башкарсыннар. Утлар, сулар кичтең, батмадың. Авыр еллар буйлап атладың. Бирешмәдең җилгә, буранга, чын мәгънәсендә кеше булганга. Чәчләреңә шал керсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә кадерлебез, авыр нишә, син дөньяда безгә бер генә. Син бит безгә һәр чак иң нык терәк, тормыш сынаулары алдында. Исән имин, озак яшә әней, бәйрәмнәрең булсын тагында. Иң изге теләкләр теләп, 3 улың, 3 киленең, 3 кызың, 3 киявең, 14 оныгың һәм 16 оныкчыгың диелә. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән котлыйбыз һәм бәхетле картлык телибез. Эштәуган шушы кулларыңны җылысында тыйдым көчемдә. Кулларыңа килем сәҗдә кылам, рәхмәтен кәй барысы өчемдә. Юбиләлен кәй кулларыңна, яшермәшин зинһар кулыңна. Синең куллар җитәкләре мине, мәшәкатьле тормыш юлына. Юбиләлен кәй кулларыңна, яшермәшин зинһар кулыңна.
jiteklerim ile meşakkatli durmuş yoluna Durmuş değil gelsin yalnız kavu Alışıtkandır indi Kullarına yal verirge diye Üzüm şitte erkek kulları Güvinelim erkek kullarına Yaşırmışız zilgar uğruna Senin kullar jiteklerimine Meşakkatli kalkoz yoluna Ümidelim gey kullarına Yaşırmışız zilgar virgüsüne Kullar jiteklerimine meşakkatli şıgındır yoluna Bu jırla 4 yıllık yazgan idim 30 yıl dayar kıdası sonuçta bulup şeker Koliye Hanım'a Onu benim eriyim kula Benim eriyimden sıcak kaynar seni Bugün ol eriyim zalda otura Eni basar Rahmet sen eni basar Bu alkışlar size Tıpkı bilmez ana kullarına Yazsınıydı kayıkken bu yarga Altın karı belen ulkay gelgen Senin isemimin o yarga Kuşamı gelediler geledi Kuşamı geledi Yaşırmışız yılgar uğruna Senin kullar jiteklerimine Meşakkatli durmuş yoluna Ümidelim gey kullarına Yaşırmışız yılgar uğruna Senin kullar jiteklerimine Meşakkatli durmuş yoluna Meşakkatli durmuş yoluna Ümidelim gey kullarına Жырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итеп, без ишраттагы тәбрикләү хатын укуга күчәбез. Мингәр авылында яшәүче Зигадинова Алсу Ибрахим кызына 50 яшь. Апабыз Алсу. Йомшак, киң күңелле, ярдәмчел, безнең өчен üzелеп торучы апабыз син. Кичкенәдән үк без синең белән бик дус, тату яшибез. Әз генә күренми торсак, бер-беребезне сагынабыз. Күрешкәч, сөйләшеп туймыйбыз. Син безнең икенче әниебез. Без сине яратабыз, хөрмәт итәбез. Син бик игътибарлы һәм ихтирамга лаеклы шәхес. Авылдашларың сине үз итә, олылый. Инде менә озак еллар дәвамында авылыгызда шәфкать туташы булып хезмәт куясың. Син бик мәрхәмәтле, улыны улы, кешене кеше итәсең. Матур гаилә корып, Илфар Жизни белән 2 бала тәрбияләп үстердегез. Ныклы белем биреп, кызыгыз Зиләне олы тормыш юлына озаттыгыз. Син һәр эшкә өлгерәсең, һәр кемнең күңелен күрә беләсең. Кылган изгелекләрең, игелекләрең үзеңә менә белән әйләнеп кайтсын апабыз. Без сине бик яратабыз. Кадерле туганыбыз. Сине юбилеең белән котлап, гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын телибез. Гаилә тигезлеге, жан тынычлыгы, эшендә зур уңышлар, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын. Һәр вакытта да шулай шат,
көләч йөзле, изге күңелле, ихтирамлы, игътибарлы булып, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп, мул тормышта яшәвеңне Ходай насыйп итсен. Әниебез кебек якын Алсу апабыз. Ягымлы йөз, йомшак сүзле син. Кичкенәдән синең назың тоеп, җылылыгың тоеп үстек без. Юбилеең котлы булсын, апа. Йөзләреңдә бәхет балкысын, изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сөнмәсен кояш яктысы. Пар канатлы бәхет нуры юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сөнмәсен, кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Булсын ул илле, тулсын ул илле, бәхет бизәсен якты күңелеңне, яшәү ялкыны сүнә белмәсен, җырлап каршы ал тагын илленә. Иң изге теләкләр белән сине яратып, әти-әниең, энең Азатлар гаиләсе, сеңлеләрең Әнисә, Миләүшә, Лилияләр гаиләләре һәм аларның балалары дип нокта куела. Без дә сезне котлыйбыз, Алсу апа. Озын гомер, бәхет, шатлык, тигез тормыш, балалар игелеге һәм эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Güzel yaşav bəxit, bilsən günə qədrin, yoğaltma bəxit şadlığının sina kilgən qədrin, seni miğa hər vaqt girək,
җырлы бүләк тапшыруы алга таба дәвам итә. Әниебезне, байлар сабасында яшәүче Софиулина Хатирә Мәлик кызын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башлана тәбрикләү хаты. Кадерле әниебез, без сине чын күңелебездән бәйрәмең белән котлыйбыз. Гомернең озынын, сәламәтлекнең кырыштай ныгын, бәхетле, мул тормышта безнең терәгебез, таянычыбыз, дөрес туры юл күрсәтүчебез булып гомер итүеңне телибез. Син безне туры сүзле, алдауны белмичә, кешеләргә шәфкатьле булырга өйрәттең. Синең биргән тәрбияң безгә үз оябызны кыргач та ярдәм итә. Чын йөрәктән чыккан теләгебез һәр вакыт бул изге күңелле. Тормыш һәр чак гөрләп торсын. Бул син һәр чак сабыр, түземле. Котлы булсын туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең, сәламәтлек, көр күңелләр белән үтсен синең килер көннәрең. Әни, без синең белән чын күңелдән горурланабыз. Тормышның нинди генә чаклары булмасын, син безгә берни сиздермичә, барысын да җайлап кына үткәреп җибәрәсең. Синдәй сабыр, туган җанлы, тормышны яратучы, мәрхәмәтле, кешелекле зат бармы икән, әни? Тормышыңны матур итеп алып бардың, безгә яшәү өлгесе булып торасың. Син безнең ышаныч та, таяныч та, саклаучыбыз да, яклаучыбыз да. Киләчәктә дә, әни, синең күңел яктылыгыңны, җан җылыңны тоеп тынычлыкта, муллыкта, саулыкта, бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын иде безгә. Без әле дә, әни, синең белән киңәшләшеп яшибез. Үзеңнең төпле фикерләрең, яхшы киңәшләрең белән безгә ярдәм итеп яшисең син. Алдагы гомер елларын тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә үтсен иде. Балалар игелеге, оныклар куанышы күреп, озын-озак гомер кичерергә язсын сиңа, әниебез. Гомерең озын булсын, газизебез. Сөенеш, бәхетең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң якын һәм иң кадерле. Балаларым диеп üzülеп торасың. Ким хур итеп безне йөртмәдең. Алтыннан да кыйммәтрәк безгә синең әйткән һәрбер сүзләрең. Тормыш юлың әле дәвам итсен. Тукталырга сәбәп булмасын. Тик гомернең калган баскычлары моң сагышлар белән узмасын. Авырлыклар күрдең тормышыңда, йөрәгеңдә күптер яра да. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән озак яшә безнең арада. Яратып улларың Роберт белән Альберт, киленнәрең Илмира белән Илүзә, оныкларың Рөстәм, Самат, Эмиль. Бу теләкләргә Казанда яшәүче кодагыең да кушыла дип нокта куела. Тәбрикләү хатыбызга. Иң изге теләкләр сезгә. Үйрәттең безне яшәргә, тормыш кадерен белеп, килгән авырлыкларны да үткәрә белдең көлеп. Чәчтәлеген насыйп асанда югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Чәчтәлеген насыйп асанда югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Яшәдең гел безнең өчен, уйларыңда гел бала. Синең кебек мәрхәмәтле булса иде һәр ана. Чәчтәлегә насыйп асанда югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Әнкәйләрегезне искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыратырсыз, күчтегә җибәрсәгез дә артык булмас. Һәр вакытта янәшәдә яшәсәң иде шулай. Озын гомер бирсә иде бүләккә сиңа Ходай. Чәчтәлеген насыйп асанда югала бүтән хәсрәт. Барысы
barısı için Enikeyfina nıgrağımet Şeştenige nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı için Enikeyfina nıgrağımet Barısı için Enikeyfina nıgrağımet Hürmetli televizor караучылар, җырлы бүләк тапшырудан килеп ирешкән соңгы тәбрикләү хатын укуга күчәбез. Саба районы Олы Шыңар авылында гомер итүче кадерле әниебез Сөләйманова Гамбәрия Гаделхай кызының 20 октябрьдә туган көне, 80 яшьлек юбилейга. Бәхетле кешегә улуг юбилейлар насип була. Матур булып улыгаеп 70, 80, 90 тула. Быел безнең әнинең дә юбилее 80 яше. Әниебез безнең өчен иң кадерле изге кеше. Тәрбияле, тыйнак, уңган, булганына шөкер итә. Күпне өмет итми генә, сабыр гына тормыш көтә. Бала чактан әниебез күпне күргән, күп кичергән. Әти белән тормыш корып, 4 бала сөеп үстергән. Улыларны хөрмәт итеп, килен вазифасын үткән. Әби бабай белән бергә 25 ел гомер иткән. Үзе кайнана булганга 30 елдан артык узган. Оныкларга яхшы әби, кечкенә апай, туганнарга. Куркытмаган әниемне, авылдагы авыр хезмәт. Күрше-тирә, авылдашлар күрсәтәләр аңа хөрмәт. Хәзер инде әниемнең оныклары җиткән буйга. Берәм Алла буйырса, җитәр алар кызыл туйга. Абыебыз Мәхмүд һәм Фәнвирә белән туган йортыбызда гомер кичерүче кадерле газиз әниебез. Сине чын күңелдән туган көнең белән тәбрик итәбез. Һәр туартаң сиңа тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы, зирәк акыл, сөенечле хәбәрләр генә алып килсен. Кылган игелекле гамәлләрең үзеңә меңе белән әйләнеп кайтсын. Алдагы көннәрдә дә безне сөендереп, кайгы-хәсрәт күрмәй, муллыкта, бәрәкәтле гомер кичерергә язсын сиңа. Безне 3 кыз, кияү, оныкларыгызны һәр вакыт көләч йөз белән каршы алып, озатып калганыгыз өчен 1000 рәхмәт сезгә кадерләребез. Шулай ук 15 октябрьдә туган йортыбызның җылылыгын саклаучы кадерле абыебыз Сөләйманов Мәхмүд Мәсгуд улы да 55 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Кадерле туганыбыз, сине юбилеең белән котлап, гомернең иң узынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң улысын телибез. Гаилә тигезлеге, җан тынычлыгы, эшеңдә зур уңышлар, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле, ихтирамлы, игътибарлы булып, балаларыңның, якыннарыңның изгелеген күреп, мул тормышта яшәвеңне Ходай насип итсен. Пар канатлы бәхет нуры юлдаш булсын. Мәхәббәтең мәңге сүнмәсен. Кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Булсын, тулсын ул 55. Бәхет бизәсен якты күңелеңне. Яшәү ялкыны сүнә белмәсен. Җырлап каршы ал тагын 50-не. Тирән ихтирам белән сезне яратучы Илгиз, Фәүзия, Илмир, Кадрия, Харис, Ләйлә һәм балалар дип нокта куела. Тәбрикләү сүзләренә ихлас күңелдән кушылабыз. Безнең хакта гына әни уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Эзип шатландың да син, эзип сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Эзип шатландың да син, эзип сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, иянасыңдыр инде. Төннәреңдә безне
dillerinin hoş islesin Eyberden iler kübülau Yok şu sinen tüsülüsün Sin yıldızlarının yaktısı Dillerinin hoş islesin Eyberden iler kübülau Yok şu sinen tüsülüsün Bizge sizdirmişegine Yılap olasın indi Gitken sayın bizge Behit Yurap olasın indi Az indi o senizina Rahmetler eytügine Sin bitene Bizning işin birgine birovgine Ezip şatlandım anasin Ezip sağışlandım Öttün ömrüne eni Sin bizge bağışladın Az indi o senizin Rahmetler eytügine Sin bitene Bizning işin birgine birovgine Sin bitene Bizning işin birgine birovgine Sin bitene Bizning işin birgine birovgine Hürmetli televizor qarawçılar, Soba Dulkanары televideniyesinin tapşırıları bugünkü şunun bilen tamam. Biz sizin bilen kilesi şıraşılarga kadar deyip sağ bolaşabız. İsenlik, iminlik, sağlık tileybiz sizge.